Зифа Кадырова. Сенсіз келген язлар. Арып эшләп кайтып, җылы өйдә кичке ашны ашаудан да рәхәт нәрсә бармы икән. Ике ялгыз көндезге хәлләрне сөйләшә шәйләп утырганда, Алсуның телефоны шылтырады. Бу әнисе иде. Алсуның йөзе каралганнан карала барды. Ярый, кайтырмын дип телефонын сүндерде. Син хаклы, Фирай апа. Бу тормыштан ни көтәргә дә белмисең. Фәрхәтне инсульт суккан. Биянай килгән, кайта күрсен дип ялынып елый ди. Зәлиясе кайдадыр. Тагын ниләр күрәсе бар икән. Алсуның күзләреннән яшь атылып чыкты. Эш белән мавыгып, тынычлана гына башлаган идем дип күз яшьләрен сөртте. Район хастаханәсе бусагасын атлап керүгә, Алсуның бөтен җире калтырый башлады. София каршыганы чыгып кайша күрмәсен дигәндәй җиңеннән эләктереп алга иделәде. 5-6 кешелек палатаның бер буш урыны да юк. Менә улым, менә хәләл хатыныңны алып килдем. Үз хатының карамый кем карасын сине? Мин карт, синең янда утыра алмыйм. Өйдә атаңны да карарга кирәк. Сез уртак тел табыгыз инде, балам. Мин китим, анда Захит көтүп тора. Бар да яхшы булыр, Алла бирса. София карчык берәр сүз әйтеп туктатканчы дип чыгып та тайды. Хатын нишләргә белми аптырап Фәрхәткә карап тора бирде. Чырае ямсыз булып кыйгайган, йөзе аппак. Алсу өстен салып аның янына килеп утырды. Ире исән кулы белән аның кулын эзләп тапты. Нидер сөйләнде, тик сүзләре генә аңлашылмый. Ир кешенең шул чаклы көчсез балага әйләнүен беренче күрүе иде. Инде нишләргә дип аптырап утырганда, олы гына яшьтәге, ак халатлы, ылпат гәүдәле кеше алар янына килеп басты. Яхшы булган, караучы да килгән. Минем яңа кирип чыгыгыз, аңлатам нишләргә икәнне, диде, сак кына Алсуның аркасына кагылып. Сөенештән елыйсыңмы, Фәрхәт? Ни булды? Тынычлан. Хәзер сестра кирип укол ясар. Әйдәгез, дип Алсуны алып чыгып китте. Кабинетка кирип утыргач, табиб тагын бер кат төбәлеп карады да, сүзен дәвам итте. Сеңлем, бик күп сабырлык кирәк булачак. Монда сезнең дә тырышлык таләп ителә. Әлегә аңа тынычлык кына кирәк. Елаулар, борчылулар яңа инсультка китерергә мөмкин. Ә булай ул аякка басып китәргә тиеш. Берәр ай монда ятарга туры киләчәк. Менә шулай, тормыш әле бер яктан, әле икенче яктан китереп бәрә дә аңгырайта. Аңа ай буена кайда урындыкка утырып, кайда хастахана коридорында каты сәке кушеткада аунап, ирен карага туры килде. Көндә массаж, көндә коридор буйлап кочаклап үстерәп йөрүләр, яшь бала кебек көләүләр. Ә ул гаҗиз булып, Алсуның күзенә карый да кулына ябыша. Аның кулын үбәргә итә, тик иреннәре тыңлашмый. Фәрхәт үзенең шундый хәлгә калуына хурланыпмы, елап җибәрә. Әйе, бергә яшәгәндә булса, булар берни дә түгел дә бит. Тик ул хәзер бит кеше иреме, сөяркәсеме? Ничек кенә әйтсәң дә, алар арасында тирән упкан. Кызганыч иде бу күренеш. Алсу арыды да йончыды да. Ялда әнисенә юынырга да, өстен алыштырырга да кайтып килде. Әни җаным, ни хакына миңа бу сынаулар? Кая Зәлиясе? И балам. Ялгышмасам, сөйләүләренә караганда Зәлия авылдан чыгып киткән ди. Ул бит баланы тудырганда, балан гарип дигәч, баш тартканды ташлап кайткан. Фәрхәт аны моның өчен өйдән куып чыгарган ди. Бу хәсрәтне үзенең дә йөрәге күтәрмәгән күрәсен. Өеңне барып карап кайтыр идең. София кудагый барып караштырып тора буга инде. Әни, минем анда башка кайтасым килми. Нишлим? Ни булды бу дөньяга? Кем каһәрләде? Алсу мендәргә ауды да үксеп елап җибәрде. Эх, балакаем, кем белсен инде.
Бигрәк бетерендең, балам. Әнисе янына килеп утырып, аның ябык иңбашларыннан сыйпады. Сөяк тә тирегә генә калгансың бит. И балалар. Алсу елады да йокыга китте. Аның кайчаннан инде сузылып ятып йоклаганы юк. Гел кәкрәеп урындыкта йоклап билләре авырта, аяклары сызлый. Кем аның хәлен аңласын?